Sensiz. Kızım, iyi. Rasinka, teşekkürler. Ben seni küttüm. Ben seni en iyi yere şaltırattım. Пожалуйста, benim prensesim, benim konsertka alıp geldik. Senin benim aşıp kirasın olsun teknege. Yani otur bölümündeki. İyi bu şeşkene pajurina bilesin de. Изи. А мы себе характер Инстаграм'dan gül. Sen молодец, потому что ты вообще ТикТок-то big прямо. Очень круто. Это очень круто. Вообще, ты молодец. Они так не умеют, а ты очень круто делаешь. Sen молодец. Мен әгіл әнейіңе әйтем, шоны хатlik дұрыс тәрбиелеген, сіз мен әйтем, шондай дұрыс вкуслы бала өсіп Вообще, прям әнейіңе де рахмет, әтейіңе де рахмет. Біз принцесса белән очраштык та, мен анарга күчтәнәчкә алып кайткан идем. Бизәнә торган әйберләр. Ул бизәнә торган әйбер өчен кирәгемне бирде Эльмира, ничә тапкыр шалтыратып. Юл бетереп булмыйнәгә бирдең аны дип. Но ул бизәнә торгачлык бетеп киткән дә, принцессаның кайфы төшеп киткән. Шуның өчен мен сиңа бүген bir paket bизәнә торган әйбер алып килдем. Басыймы? Басып калмады. Басылык. Күрдең? Басы тин күздә буйдырган. Басыймы? Чәчне җыеп торган, чтобы мишан китмәсеннәр бизәнәдә киеп торган. Әле белмәде. Карак табылса, чәчкә буйдырган әйбер белән чтобы кызыл шуны алып торган. Әгәр дә әни бер кырым-кырым сүз дәшсә, апарып килгән дә, минем кыз буласың димәк. Бакалар күптән медальле ди. Башкалар күптән медальле ди. Бакалар күптән медальле, ник син ат казанмаган ди. Менә бала әйтсә хак әйтә ул. Илсия апасы бүләк итте дә, җырны да онытты, име кызым? Бөтен әйберне онытты. Име сиңа? О, сиңа монда 3 штука. Күпме әйбер алган Илсия апасы? Кара әле. О, монда нәрсә генә юк. Монда үземә дә бизәнерлек әйберләр бар походу. Ой, Ясмина. Нигә Илсия апага рәхмәт әйтмәдең? Тизрәк кашырга инде хәзер. Ничек инде? Бар скажи.